Добрый вечер, мои хорошие, добрый вечер. Сегодня мы у нас в селе Бузаязы концерт. К нам приехал на выходные Нигматуллин. Посмотрите, зал почти практически полный. Насып булгач, сезнең белән кабат күрештек, кабат очраштык. Яңа еллар белән барсагызны да. Может, немножко убавит зима. Я в форме еще пока. Менә кадерле дуслар, инде без барыбыз да яңа елга зур өметләр, якты хыяллар белән кердек. Инде менә шушы хыялларыбыз, теләкләребез тормышка ашып, инде менә Алла бирсә, шушы бик катлаулы заманда яшибез. Тыныч тормышта, бәхеттә, шатлыкта яшәргә насыйп булсын иде. Менә без әле соңгы очрашуыбызга узган ел апрель айларында булдык. Әмма нинди җырлар җырлаганын хәтерләмим. Менә гомумән инде һәр тамашачы минем элек җырлаган җырларымны тыңларга килә. Менә үзем белгән юл белән дигән җыр белән башлап җибәрдек. Бу 97 елларда җырланган җырга дуслар үзем генә белгән юл. Ул Салават Рахматның сүзләренә Рамил Имран җәткән җыр. Инде күп кенә тамашачылар шул ук вакытта һәм инде бик бигрәк тә журналистлар Рәфкать ул үзең генә белгән юллар, ниндирәк юллар дип сораучылар булды. Чабып үтә гомер еллары. Әйтерсең лә дә була ярсу чаклар. Балыклар ерак үткәндә. Еллар үткәч, иң елгы атларда. Шаржынан туктый икәнләр. Ерак еллар йөгерә, йөгерә үткән. Ярсу атка су эчермәгез. Үкенечләр белән яшим кайчан. Үткәнне искә төшермәгез. Менә инде залда гомумән инде урта буын тамашачылар, шуңа күрә чордашлар, чыннан да гомерем шул бик бик тиз үтеп китте. Әйдәгез әле тагы бер яшьлекне сагынып җыр җырлап алыйк әле. Бу җырның авторы Баймак егете Илгар Абдуллин көе һәм сүзләре «Яшьлегем кайтчы». Бик еракта калды минем җырлап үткән яшьлек чагым. Шул яшьлегем искә төшсә, йөрәккәем әрни тагы. Сагынам, сагынам, сагынам мин сине. Яшьлегем, яшьлегем, яшьлегем кайтчы. Кайда син, кайда син, кайда син, яшьлегем? Яшьлегем, яшьлегем, яшьлегем кайтчы. Ак каеннар, ак томаннар, бигрәк матур иде шул чак. Көн дә кичен янар иде су буенда безнең учак. Сагынам, сагынам, сагынам мин сине. Яшьлегем, яшьлегем, яшьлегем кайтчы. Кайда син, кайда син, кайда син, яшьлегем? Яшьлегем, яшьлегем, яшьлегем кайтчы. Күкрәтеп, яшеннәр яшьнәтеп, дулап килгән давыл шикелле, минем тыныч, гамьсез язмышыма килеп кердең кинәт бер көнне. Сине сөям хәзер, сине генә, яшен уты кебек кабынып. Син мәхәббәт көтеп үтте гомер, яшәгәнмен сине сагынып. Сине сөям хәзер, сине генә, Яшен уты кебек кабынып, Чын мәхәббәт көтеп үтте гомер, Яшәгәнмен сине сагынып. Артында үскән гөлләрне, Шаулы чәчәк гөлләрен туздырдың, Насыйпларым шулдыр дип берәүгә Биргән вәгъдәләрне боздырдың. Сине сөям хәзер, сине генә, Яшен уты кебек кабынып. Чын мәхәббәт көтеп үтте гомер, Яшәгәнмен сине сагынып. Төбәкләрендә булды менә шу ихлас күңелле тамашачылар бик сирәк ул кадерле дуслар менә менә Мария Александровна, действительно, у вас зрители очень хорошие, теплые. Наверное, такой человек, руководитель в этом дворце, за это желаю вам творческих успехов. Спасибо за такой теплый прием. Творческих успехов, счастья вам. Пусть ваши заветные все желания, мечты сбудутся в будущем. Инде да безгә ямьле җәй айлары да, аның сары яфраклары, яңгырлары белән көз айлары да, шулай ук менә шушы кышкы салкыннары, бураннары бер кышкы айларда күңелләребезгә якын. Әмма дә ләкин барыбер күңелләребез безнең яз көтә, яз тели. Инде язның иң матур вакытлары ул, әлбәттә, май айлары, алмагачлары шуңа чәчәк аткан вакыт. Әйдәгез әле, егетләр, тамашачыларга шомырт бәйләмнәре бүләк итик әле. Дивар Хәлитовның Хөснетдинов шомырт бәйләме. Яз 17-нче яз иде, Күзләремдә сагыш наз иде. Назлап кына ләйсән яуганда, Икәү йөри идек аланда. Каршылар гөрләп акканда, Күк чәчәк атканда, Язларыма кабат кайт әле, Һаман яратам дип әйт әле. Umar чәчәк атканда, Язларыма кабат кайт әле, Һаман яратам дип әйт әле. Язлар җитсә моң сагышлый, Җырларымны сиңа багышлыйм. Шау чәчәктә язгы аланда, Син генә бит әллә кайларда. Каршылар гөрләп акканда, Умырзая чәчәк атканда, Язларыма кабат кайт әле, Һаман яратам дип әйт әле. Каршылар гөрләп акканда, Умырзая чәчәк атканда. Хөрмәтле, кадерле тамашачылар! Сезне яңа еллар белән әлбәттә тәбриклибез. Ничек соң кәефләрегез? Бераз калдымы яңа ел хисләре? Әлегә тотыла бар, барысы да үз урынында. Шулайрак бит. Ярар, инде әлбәттә, елыбыз башланып китә менә шундый матур, могҗизалы вакыйгалар белән инде. Әлбәттә инде, татар-башкорт халкы шундый моңлы халык, шулай җырлап, күңелле, матур итеп үтсен иде ат елыбыз да. Менә шундый теләкләрдә, әлбәттә инде, калабыз. Менә инде яңа еллар дигәч, хөрмәтле инде тамашачылар, әйтегез әле, сездә калдымы шундый менә кечкенә нәни балалар бит инде яңа еллар кертәләр инде. Әле бармы шундый? Юкмы, яңа еллар кертәсез бит. Инде без менә кечкенә чакта, менә шулай яңа елларга инде әлбәттә җыелышып инде барыбер бит инде нәрсәдер бирәләр бит инде, кызык бит инде ул. Шундый әйберләр калдымы соң әле? Юкмы? Менә ми, миңа да калса юктыр бит инде. Хәзер бит инде балаларга болай гына да акча бирәләр, әйе. Шуңа элекке менә яңа еллар барыбер ничектер теге күңеллерәк буладыр кебек иде, шулай бит? Һәм менә беләсезме, үземнең дә, шәхсән менә үземнең дә калды шундый бер кызыклы вакыйга. Яңа елларны инде беләсезме, ничегрәк менә чак кына куркыбрак каршы алдым мин. Беләсезме нәрсә өчен? Инде 31 көнне Яңа ел бит инде, 31 көнне мине кечкенә малайны төшереп җибәрделәр базга. Базда бит инде компоттыр, нәрсәдер, шулай бит инде, барысы да шунда. Хәзер төшереп җибәрделәр. Оказывается, шушы вакытта минем инде әти үз дусы белән бергә э, Кыш бабайга киенеп, матур иттереп килеп яталар икән, өйгә кайтып яталар икән. Һәм беләсегез килсә, менә инде безнең ишекне ачкач та, менә шулай баз монда, баз. Баз ачык. Мин хәзер үзем баздамын. Тегендә компоттыр, э, кыяр вә вареньесы. Варенье яңа елда, наверное, кирәкмәстер инде. Аны әйтмәгәннәрдер инде, әйе. Барысын да шулай бер кечкенә вакытта шулай төшеп киттем. Хәзер бит инде бер вакытны матур гына кереп яталар, ишекне ачкачтын сразу гына Кыш бабай килеп төште. Менә шундый вакыйга калды менә үз башымда. Менә хәтерлисезме? Һәм еще саф татарча сүгенеп тә төште. Шуңа күрә менә шундыйрак Кыш бабай минем истә хәтеремдә калды. Шуңа инде әлбәттә теге барыбер э, элегрәк теге яңа еллар ничектер башкачарак э, каршыланган кебек иде. Аңа карамастан, әлбәттә, барыбер бит инде э, үзебезнең якташларыбыз белән Өйгә кайтып, барыбер кайтабыз бит инде барыбыз да. Теләсә кайларда эшләп кенә йөрсәк тә, якташларыбыз янына кайтып, иң кадерле кунаклар белән, әлбәттә, иң кадерле кешеләр белән Яңа ел каршылыйбыз һәм инде, әлбәттә, иң яхшы, матур теләкләр генә Күзләреңдә сагышлар иде Назлап кына ләйсән яуганда Икәү йөри идек баланда Каршылар гөрләп акканда Күкмырзая чәчәк атканда Язларла кабат кайтарыр Һаман яратам дип әйтәләр. Барысы да аңлыймы? Барысы да. Есть те, кто не понимает татарского, башкирского? Андыйлар бүген юк? Алай икән. Ярар, шуңа күрә инде үзебезчә матур гына менә шушы матур кичәбезне әлбәттә үткәрик. Ярар, дуслар, инде артабан дәвам итик. Менә чынлап та инде Нәфкать абыйның матур җырларына менә без дә, яшьләр дә шундый матур җырларына әлбәттә үстек. Һәм инде бары тик менә Үзем инде сөйли башлаганча, барыбер Яңа елларны да бит инде кече яшьтән матуррак сыман иде. Менә киләчәк, әлбәттә, бары тик яхшылыклар гына китерсен дип калабыз. Һәм без дә менә шундый матур инде ретро җырларда, әлбәттә, үстек. Шуңа күрә бергәләшеп бер ретро җырларыбызны бергәләшеп җырлыйк әле, дуслар. торды атым шамнады. Талларда менәлми олды. Сөйгән ярлар белән ташта бураннарда Адашты юлдашым бармады. Сөйгән ярлар белән ташта бураннарда Адашты юлдашым тапмады. Uzak durdu adım şanları. Uzak durdu adım şapmadı. Darmış alsak şarapları. Sen tasmalarlı, ben kakalarlı, zikri şarkılarlı bakmadı. Sen gel basmalarlı, ben korkalarlı, zikri şampanları bakmadı. Uzak durdu şampanları. Uzak durdu adım şampanları. Başımı aşırdı, kalktı alman Sin anlatsan öldürürsün, Milan'ı tanımam idim, Milan'ı tanımam idim. Sandıraçlar dağlarda, anılar dağlarda, Bergenim, inanırmam sinanın taşakara. Bergenim, inanırmam sinanın taşakara. Сандуғашын балалары сайрый шетігде. Қарлығашым, қарлығашым, көш алмаймыз бишікте, көш алмаймыз бишікте. Сандуғаштар тақтада, қанаттар тақтада, бергенім unutmam sinanı taşlara. Bergeyim, unutmam sinanı taşlara. Тормыш авыр шатлыклары. Зәңгәр тасмаларлы, бәллүр тоталарлы, сихри шампаннарны ватмады. Зәңгәр тасмаларлы, бәллүр тоталарлы, сихри шампаннарны ватмады. Uzak durmadım şanları. Uzak durdum adım şanları. Uzak durdum adım şanları. Рәхмәт, менә быел бик ат елы, туры ат елы. Минем бу ат күп чапкычларга булган соңга бирсен. Туры ат ул шундый чаба торган атларның берсе. Менә уңышлы ел, ел булыр. Ат чын мәгънәсендә ул иң изге хайваннарыбызның берсе, аның да кеше акылы. Әлеге җегетләр менә монда шундый урта булып тамашачылар, өлкәннәр дә бар, таныш булган репертуарларның берсе. Uzak durdum adım şanları. Рәхмәт, менә быел бик ат елы, туры ат елы. Минем бу ат күп чапкычларга булган соңга бирсен. Туры ат ул шундый чаба торган атларның берсе. Менә уңышлы ел, ел булыр. Ат чын мәгънәсендә ул иң изге хайваннарыбызның берсе, аның да кеше акылы. Әлеге җегетләр менә монда шундый урта булып тамашачылар, өлкәннәр дә бар, таныш булган репертуарларның берсе. Тәрәзәгә төшкән ай нурлары Сан сәламемне илтсәче. Сөюләрем моңлы бер җыр булып, Йөрәгеңә барып җитәче. Сөюләрем моңлы бер җыр булып, Йөрәгеңә барып җитәче. Чындырды, чыннан да. Төн караңгы, көн дә караңгы. Төнге күктә ай да югалды. Бергә йөргән бәхетле көннәр онытылмай ул айлы төннәр. Елай-елай киттең син тагын. Елай-елай калдым мин тагын. Язмыш әллә шулай кушканмы? Миндә калды сөю газабы. Миндә калды сөю газабы. Yıllara gitti. Ayda kendisine oturmadınız ya değil mi? Benim bilemem sizlerge hatırlayan şarkılar tik sinne ayırmasın. Bu dünyada sen bulmazsan kimni yaratır? Şatlıq kaygı sarışanı nişip taratır. Килгәндәй, кара чәчең үрелгәндәй, синең нурлы йөзләреңнән көнгә якты сибелгәндәй. Кызыл өрек, кызыл өрек, сөеп алдым мин сине күреп. Кызыл өрек, кызыл өрек, йөрим хәзер мәҗнүн кебек. Кызыл өрек, кызыл өрек, сөеп алдым мин сине күреп. Кызыл өрек, кызыл өрек, йөрим хәзер мәҗнүн кебек. Кызыл өрек, кызыл шымдай, көлем тавышы җанда чыңлый. Кызыл өрек, кыз дип белеп, алданам да йөрәк сызлый. Кызыл өрек, кызыл өрек, сөеп алдым мин сине күреп. Кызыл өрек, кызыл өрек, йөрим хәзер мәҗнүн кебек. Юлларыңнан мең очраттым, син ул сине белмәк. Бәхетем син, пар канатым, сиңа, сиңа гына. Юлларыңда мин яраттым, сине, сине генә. Мәхәббәтем, күз карашым, бары сиңа гына. Сиңа гына бүләк итәм, күңелемне сөюемне. Әгәр мин озакка китсәм, алып китәрмен сине үземә. Сиңа гына бүләк итәм, күңелемне сөюемне. Әгәр мин озакка китсәм, алып китәрмен сине үземә. Күзләреңдә мин үзгәрдем, синең белән бергә. Авырлыкны күтәрермен, синең белән бергә. Мәхәббәтем җылы бирсен, сиңа, сиңа гына. Җырларымны бүләк итәм, бары сиңа гына. Сиңа гына бүләк итәм, күңелемне сөюемне. Әгәр мин озакка китсәм, алып китәрмен сине үземә. Сиңа гына бүләк итәм, күңелемне сөюемне. Әгәр мин озакка китсәм, алып китәрмен сине үземә. Nasip olsun. Марина Александровна, вам огромное спасибо. Гүзәл, кызлар, клуб хезмәткәрләре, рәхмәт ярыймы, шул каршы алдыгыз. Һәммәгезгә дә бу тормышта гаилә бәхете телимен. Әйтеп үткәнемчә, теләкләрегез, хыялларыгыз тормышка ашсын. Бәхетле булыгыз. Инде соңгы җырыбыз, соңгы җырыбыз, яңа җырны баш булып яңгырасын. Безнең барысы юлларның иге-чиге булмасын. Без бу җиргә ике килмәгәнбез, Һәрберебез бердән-бер генә. Мәхәббәтнең үзе шикелле без. Хөрмәтле тамашачыларыбыз. Әле бер дә чишми торган, бик күп сүзләр сөйләми торган Даниил Песков. Безнең тавыш операторы Дмитрий Щербаков. Бу егет инде безнең музыкаль җитәкчебез. Әйдәгез әле алкышлар белән Рамиль Гыйләҗетдинов. Әлегә өйләнмәгән. Шәп оста баянчы егетебез. Алкышларыгызга әзерсезме? Шундый шәп уйнады. Ранис Сафиуллин! Шушы матур ямлы тамашачыны, тамашачыны сөендереп, тамашаны алып барды. Мин Нияз Шайнуров. Рәхмәт. Һәм инде легендар кабатланмас сез яраткан, без яраткан Нәфкать абыебыз Нигъмәтуллин! А свет знаете, где включить? Не знаете? Сейчас, подождите, я включу, чтобы все видели. Нет, не угадал. Нет. Давай. Молодец, красавчик. А? Да. Никто не знает, конечно, что у меня в доме находится. Только я. Я даже сама иногда не знаю, где мне что находится. Итак, дорогие друзья, уважаемые наши жители и гости нашего села. Забыла. Так танцевала, что память вообще просто ушла в отпуск у меня. Дорогие наши, не смейся, ты свет даже не нашел, где находится. Давайте, дорогие друзья, бурными аплодисментами, как мы умеем это делать, поддержим наших сегодня артистов. От имени директора этого сельского дома культуры выражаю вам огромную благодарность. И от имени жителей нашего села и близлежащих деревень, которые приехали сегодня поддержать не только вас, но и меня. Честно сказать, да, я трусила немножко, да, я думаю, ага, не придут, ага. Все звонят, да, Маша, забронируй мне, забронируй, забронируй, забронируй. Честно, я потерялась даже в этом числах, да. А потом смотрю, ага, 20, 40, 50, 60 пошло уже, да, как говорится. Потом смотрю, осталось 98 билетов, да, думаю, ну и приди же ты хоть еще два. По итогу концерт начался, пришли, пришли. Поэтому благодаря вам, то, что вы сегодня показали нам просто суперский, бомбический, просто волшебный концерт перед Рождеством. Эти аплодисменты вам. И, конечно же, я не могу поблагодарить своего зрителя. Честно сказать, да, я даже у себя на концерт столько людей не набираю. Серьезно. Может, на концерты их пригласить будем? Да, приглашать. Будем, да? Обязательно, так и да. Итак, еще раз, и в конце хочу пожелать и поздравить всех с новым 2026 годом. Пожелать всем, конечно же, здоровья, здоровья нам, нашим близким. Я красная, я не могу просто, у меня, волнуюсь я. Когда с Нафкатом Нигматуллиным стою рядом, да, я вообще прям краснею просто. Да. И сегодня, как мы все знаем, то, что да, с 6 на 7 число, это день какой? Валенки. Правильно, да. Давай. Колядовать пойдем. Нурия, папа, пойдем колядовать. Да. А на чем я остановилась? Все, я не могу. Тут столько мужчин, короче, этот. Все, короче, с Новым годом, с наступающим Рождеством вас, дорогие друзья. Спасибо вам огромное. Это аплодисменты.